Hayırlı kеш, Navruz beyramına bağışlanған шығарылышта biz yazның бірінші яңалығы тірлікшілік продукциясы жетіштіргенде барлыққа келген қолдықларға біздің шәйтсек тиріске қағылышлы яңа қануны да іске алған едік. Ул 1 марттан гамәлгә керде һәм федераль канун булып тора. Шул исәптән авыл хуҗалыгын нык үсеш алган Татарстан терлекчеләренә бу канун нинди йогынты ясар? Шәхси хуҗалыкларга нәрсәгә әзер булырга кирәк? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Hayırlı kеш, hürmetli qonaqlar, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Иң беренче чиратта тирис турындагы канун кемнәргә кагылганын әйтеп узыйк әле, Динар әфәнде. Һәм шәхси хуҗалыклар көнкүрешенә йогынтысы булырмы бу канунның? Бу канун әйтеп киткәнебезчә 22 елда алынды. 23 елның 1 мартында сез әйткәнчә керде, гамәлгә керде. Бу канун безнең шәхси хуҗалыкларга кагылачак, шәхси хуҗалыкларның хайван җитештерүләре, хайван җитештергән вакытта барлыкка килгән икенче өстәмә продуктларын без ничек иттереп үзләштерәбез. Бу проблема бик катдый тора республика күләмендә дә һәм Россия күләмендә дә. Шуңа күрә шәхси хуҗалыклар бу канунны белән эш иткән вакытта үзләренең икенче хайваннардан калган продуктларны ничек иттереп дөрес иттереп саклау, ничек иттереп саклаган продуктларны кырларга кертеп, аннан яхшы уңыш алу турында сүз бара. Минем аңлавымча, әлегә шәхси хуҗалыкларга кагылырга тиеш түгелләр иде кебек, ниндидер штрафлар кертү турында сүз бармый. Ләкин ялгышам булып чыга ахрысы. Камил әфәнде, шәхси хуҗалыкларга нәрсә йогынтысы булып чыга моның? Шәхси хуҗалыклар чыннан да бу закон нигезендә ниндидер күләмдә җаваплылык арта. Нидә хуҗалыкта маллар асрагач аның тирисе дә була бит инде һәм башкаларда ул тирисне закон нигезендә кырга да чыгара алмый, хәтта ки аның өчен лицензия кирәк булачак. Законда шундый әйберләр каралган, ул җитлекми туган закон дип әйтәсем килә. Андый законнар безнең Россия Федерациясында монаршиядә кабул ителде, аннан соң күп кенә проблемалар китереп чыгара. Бу да шулай ук. Бүгенге көндә ул инде авылны терлекчелектән биздерүнең бер юлыдыр дип та шундый бер куркыныч хәл бар. Чөнки күпме асраган сайын аның җаваплылыгы да арта. Әйтик, шәхси хуҗалыгында 5-6 сыер асраган, ул аны тирисне әкрен генә урнаштырып барадыр иде. Инде менә хәзер закон нигезендә зур штрафларга да тартылырга мөмкин. Аны тиз арада гына хәл итеп булмый. Ул тиз арада бул беренче чиратта ул ире хуҗалыкларга кагыла закон. Икенчедән менә мине борчыган проблема фермер хуҗалыгы. Фермер хуҗалыгында шулай ук бу законнар нигезендә бик күп теге шикләүләр, бик күп уңайсызлыклар килеп чыга. Фермер булай да тиенне санап яшәүче кеше бит инде ул. Аны хәзер меңнәрчә, йөзләрчә мең сумда теге тирисне нитү һәм дә аның өчен лицензия алу, башка проблемаларны хәл итү, өстәмә чыгымнар дигән сүз. Ул булай да инде очны очка ялгап барган хуҗалыкларга бик авырга туры киләчәк. Менә шул ул авылны теге рухландырмый, киресенчә бик күп проблемалар, бик күп сораулар. Ул Россия күләмендә дә, Татарстанда да шундый ук хәлләр. Аңлашылып җитмәгән проблемалар бик күп. Сез каршы килдегезме, мәшәкатьләр күбәяме, әзәяме, ничегрәк? Бу чиракта Камил әфәнденең сүзләре белән өлешә килешәмен. Әйбит, ул әйткән юридик затларга карата һәм шәхси эшмәкәрләргә, авыл хуҗалык продукциясе җитештерүче һәм крестьян фермер хуҗалыкларына әлбәттә билгеле бер күләмдә чыгымнар артачак. Чөнки тирисне саклауның махсус урыннарын булдырырга кирәк. Ул бетоннан капланырга тиеш, аның асты яки герметик эретеп ябыштырган пленка белән капланган булырга тиеш, яки да инде теге тирис суы аска акмасын өчен, астагы суларга төшеп җитмәсен өчен үзле балчыктан 20 см капланган була тиеш, асты тирисне салганда. Бу саклау урыннары КФХ һәм ИПларга шундый зур ниләргә карый. Яны шәхси хуҗалыкларына ул кагылмый. Россия хөкүмәтенең
карарында 1940 елда берлек карарында алар турында әйтелмәгән. Әлбәттә инде шәхси йорт яны хуҗалыклары алып баручылар булай да инде тиресне, ши тирес дип әйтәбез, кыш буе җыелып барган тиресне шәхси бакчаның 30 сотыймында 20 сотыйман шуның бер өлешенә җыеп, теге пөхтәген әйтеп үйеп куеп, шунда көнкүш халыкларындагы ширсен өчен әйбит шунда җыеп баралар иде. Ул бер ел эчендә ширмәгә әйләнә һәм ширмәгә әйләнгәннән соң гына көз көне бакчаны эшкәрткәндә, су калаганда көзгә таба яки яз көне шәшеп туфракка эшкәртеп куялар иде. Шуңа күрә бу законда һәм хөкүмәт карарында даган, Россия авыл хуҗалыгы министрлыгының 671 буйрыгында даган шәхси йорт яны хуҗаларын штрафка тарту турында сүз бармый. Әмма дә ләкин менә безнең теге вакыйгатлы кеше бар бит, Россельхознадзорның әйбит ул әфәнде әйтеп үтер. Менә алар ничек аны үтәлешен тикшерәчәкләр. Чөнки штрафка салма мәсьәләләре әйбит, тәртиптә икән тикшерү мәсьәләләре Россельхознадзорның Татарстан идарәсенә йөкләнгән. Идрис әфәнде, монда тагын бер сорау бар, өстәмә. Сез әлбәттә үзегезнең комментарийларыгызны биреп узырсыз. Ләкин ел сайын тирес кертү дигән әйбер дә юк инде ул. Бүтән шәхси хуҗалыкларның да гектарлы басуы юк. Күп дигәндә инде үзенең бакчасына кертә, бәрәңге бакчасына кертә. Һәм инде 5-6 сыер тота икән, ул тиресен күпмедер өлешәле җыелып та бара. Аның инде күпмедер черегән дигән өлешен кирәк дигән өлешен әлбәттә кертәләр. Калган өлеше шунда кала һәм аны шәһәргә озату. Йоласы дип әйтсәм дә була инде, һәм кечкенә генә бизнесы да бар. Төяп җибәреп, килә машиналы бер кеше акчасын кулына тоттырды, алып китте шәһәргә. Хәзер аңлавымча, ниндидер документлары булмаган очракта, ниндидер экспертизасы булмаган очракта ул тиреснәре шәһәргә Северный бистәсенә дә килеп булмаячак. Шулаймы түгелме? Көшесенә дә кертү тыела. Минем менә бу сорауларга бик катлаулы мәсьәлә бу. Тирес дигән әйбер ул тирескә хәтле тирес булганчы, тирес удобрение дип бит инде, органик удобрение, монда бит инде бөтен максат нәрсәдә. Менә бу федераль матдә буенча безнең бу побочный продукт животноводства урысча битендә талау безнең татарча инде терлекчелекнең өстәмә продукциясе дип атала. Моның төп мәсьәлә юнәлеше шунда җиргә менә безнең авыл хуҗалыгы җирлекләребез дип инде менә культуралар монда инде үстерәбез без игенне, иксәктә азык культураларында җирнең аның уңдырышлыгын күтәрү йөзеннән. Бу беренче, икенче. Нигә без аны бер ел ким дигәндә сакларга тиеш. Аннан соң әйтеп үткәнчә тиешле урыннар анарга менә әйтеп үтте бит инде безнең иптәш лагуналар дибез. Аннан соң менә шушы җиренә җиткереп ясалган аның инде ниләрдән дә йортлардан авыл җирлегендә күп кенә безнең крестьян фирма хуҗалыклары, аннары эшмәкәрләр, аларның бит инде хайван тоталар, анда сыер гына түгел, тавыклар да, каз, үрдәк, сарык, ат һәм башка хайваннар, кошлар тота торган җирләр авылның иченә туры килә. Беренче. Ана ерак булмаган җирләр. Анда илләрдән кеше халык тора торган җирдән. Аннары безгә бик күп килә мөрәҗәгатьләр. Ис килә. Менә тавык бугы дип сөйлибез бит инде. Күп кенә хәзер урбанизациягә бәйләнгән инде ул күбрәк. Бигрәк тә Казан тирәсендә Чалы, Нижегамский һәм башка райцентрлар тирәсендәге кошчылык фабрикалары, шулай дуңгыз тотучыларыбыз да бар безнең крестьян фирма хуҗалыклары. Алардан калган калдыкларны, терлекләрдән калган калдыкларны менә туп-туры кырга тарату йөзенә таратканга күрә күп кенә безгә мөрәҗәгатьләр килә. Иш килә. Бусы гына ярар. Икенче ягы, менә тикшерә башласак, әгәр менә шушы тирес дип сөйлик, органик удобрение җитлеге бетмәгәнне. Шул сыер җинесеннән калган. Анда микробиологик показатель дибезен салмонелла булган мөмкин. Күп кенә. Аннан соң токсик элементлар, алар бездә 4 менә кадмий, свинец, ртуть, мышьяк даже. Ягъни алар бер елдан соң кимергә тиешле. Алар бөтенләй булырга тиеш түгел. Монда сүз нәрсәгә бара? Без үзебезнең беренчедән безнең экологияны саклау. Иң төп мәсьәлә булып тора, менә табигатьне пычратмау. Аннары менә бу мөрәҗәгатьләрне ничектер русча хәл итү йөзеннән бу шушы матдә кулланыла инде безнең.
Идрис әфәнде, менә без үзебез шәһәр балалары булсак та, авылда җәйләрен үткәрәйдек. Тирес электә фермалардан сорысу булып агып китә иде басуларга, шул ук елгаларга. Ул вакытта тирес башка булганмы? Ни өчен элек андый канун кертмәгәннәр? Рөстәм әфәнде, сезгә мөрәҗәгать итигән, менә нәрсәсе белән аерыла? Ни өчен менә хәзер? Бәлки тирес үзгәргәндер. Беренчедән, хәзер экология ягыннан таләпләр елдан-ел арта бара. Әле хәтта кайбер тикшеренүләр, галимнәр әйтүе буенча, авыл хуҗалыгы, менә озон тишекләре барлыкка килә дип әйтәбез бит инде. Шулар авыл хуҗалыгы иң зур өлеш кертүчеләрнең берсе дигән сүзләрдә зыян китерүче сүзләрдә йөри. Монда төрле яктан чыгып карарга кирәктер. Беренче ягыннан караганда, хәзерге вакытта авыл хуҗалыгы терлекчелек тармагында күп күләмдә ветеринар препаратлары кулланыла, күп күләмдә кушымта дип әйтим мен. Кушымталар, бәлки бер яктан шул исәбендә чыгып карыйлардыр, шул ягында. Икенче яктан уйлап менә карасак, хәзерге авыл хуҗалыгы терлекчелек комплекслары элеккеләр белән бит алар бик зур аерылалар. Элек зур гына булмаган фермалар булса, аларның андый калдыклары да аның кадәр күп җыелмыйдыр. Хәзер берничә меңгә җитә комплекста мөгезле эретерлекнең башы. Ул сыйык хәлдә, аның тизәкләре сыйык хәлдә зур лагуналарга туплана. Аны хәтта булай җыеп трактор белән арбага салып, булай гади генә итеп кертеп тә булмый. Аны махсус шланглар ярдәмендә, насослар ярдәмендә басуларга тараталар. Минем икенче бер сезгә бәлки сорау. Ягын без рекламадан соң ишетербез, бу студияда тирес турында сөйләшербез дип кем уйлаган, әмма бу бик җитди һәм бик мөһим тема икән. Рекламадан соң күрешербез. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясендә исле тема, тирес темасы турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Без тапшыруның беренче өлешендә җайлап кына экологиягә килдек, ләкин без бөтенесен бергә кушып сөйләшә башладык кебек. Зур корпорацияләр сүздә юк, аларга зарланучылар бик күп, зур комплекслар, аларның җитештерүләре дә икенче. Ул тиресен инде яшерен батырын түгел, лагуналарда яткан вакытта да, сыйык хәлдә дә аның исе булай да тирә-якка бик яхшы тарала басуга кергәнче үк. Шуңа күрә бу шулай бәхәсле әйбер дип әйтер идем. Икенче яктан, әгәр дә без экология турында алай бик кайгыртабыз икән инде, 2022 елда гына Минзәлә районында, Усаево авылы янында сыйык дуңгыз тиресен дөрес кертмәү аркасында елгага эләккән иде шул тирес, дуңгыз тиресе дип әйтик инде, һәм Минзәләнең районның хәтта үзәк пляжы ябылуга китерде ул, чөнки суда паразитлар табылган иде. Бу инде чын мәгънәсендә эшкәртелмәгән һәм инде шунда кадәр аккан зур территорияга таралган дигән факт. Ләкин аның буенча штраф та салмадылар беркемгә дә. Тиресе дуңгызныкы һәм җитештерүнең кем икәнлеге билгеле булса да, һәм җаваплылыкка тартылучы кеше дә булмады. Бәлкем безгә шул яктан караргадыр. Бу канун белән яңадан шәхси хуҗалыклар ягына һәм иң беренче чиратта крестьян фермерлык хуҗалыклары ягына таш атканчы. Мин монда Камил абый белән мәсәлән тулысынча килешәм. Бу җитлекмичә туган канун һәм аның нәкъ менә шундый кеше формаларга зур йогынты ясагыча билгеле. Ни өчен без ул кешеләрне тота алмыйбыз? Бу канун кергәннән соң аларны хәзер килеп тиресенне дөрес сакламыйсың дип якасыннан алу җиңелрәк булачакмы соң? Бу канун кирү быел кирде 1 марттан, ләкин 1 майга чаклы һәрбер крестьян фермер хуҗалыгы эшмәкәрләр, юридик затлар безгә җибәрергә тиеш. Безнең инде сайтта электронный адресыбыз бар. Уведомление. Bütün информация. Монда уведомлениенең төп кенә аның күләме турында. Бу 1 майдан алып 31 декабрьгә хәтле күпме күләмдә тирес уйша, аны ул удобрениягә әйләндерергә аның бармы условиялары, нинди хәлдә күләме языла, аннан соң 1 ел торырга тиеш, 1 ел, һәм 1 елдан соң да ул лаборатория анализлар үткәч кенә,
Вот менә шушы әйткән сез әйттегез бит әле, паразитлар, анда пестицидлар, менә гербицидлар безнең бик кулланабыз. Без аны ул турыда бит әле әйтмәдек. Без әле менә әйткәнчә ветеринар препаратлар, дезинфекционный ниләр препаратларны күп кулланабыз. Дөресен әйткәндә, су белән вот инде күп кулланыла. Аның сыйыкчасы бик күп, сыйыкчасы. Бу бит инде бик мөһим әйбер. Чөнки кар сулары белән, яңгыр сулары белән күллекләр агып төшү монда ихтимал көчле. Шулмалыйсызмы сезгә менә хәзер 1 майга кадәр күп анкета киләчәк? Безгә килде анкета бүгенге көндә, менә без 161 анкета килде. Шуның 29-ын без кире кайтардык. Чөнки дөрес итеп тутырмаганнар. Монда инде бик әһәмиятле җитәкченең үзенең кулы булырга тиеш. Аның электрон адресы булырга тиеш, телефоннары һәр вакытта без алар күрергә тиеш. Аннан быелгы елда бер кемне дә, бер нинди дә штрафлар каралмаган салу, әмма ләкин Өйрәнү генә әле. Өйрәнү. Бу инде безнең как переходный период дип урысча әйткәндә. Сез бу күләмгә әзерме соң? Менә хәзер минем күзаллавым буенча меңләгән гариза килеп төшәргә тиеш хәзер. Без шушы арада ул бит инде шиксез чор түгел. Аны тиресне бит инде җәй ортасында кертеп булмый мәсәлән. Теге каядыр анда калдык басулар булса гына инде. Шул вакыт аралыгында сез шушы бөтен анкетаны да карап чыгарлык ресурс бармы сезнең? Сезгә өстәмәш бит инде бу. Ул безгә өстәмәш, дөрес әйтәсез. Без аны өлгәргә тиеш инде. Ну, һәрберсе анализга ясала, анализлап, һәрбернең теркәүне без көнендә, чөнки безнең кирәгендә электрон документта бораша. Сез 3 көн эчендә җавап бирергә тиеш әле. Без аңарга бирәбез җавабын, без һәрберсенә тырышабыз. Аннан соң менә бүген бик актив бара безнең һәрбер муниципаль районда менә очрашулар. Вот очрашулар тирес буенча аңлашулар. Безнең без инде ветеринар надзор отделы белән түгел, безнең әле җир надзоры бар, земельный надзорда да бар. Алар да үзесен эшли, чөнки кырга таратылса, кырга әгәр тараткан дәвердә алар җавап бирәләр. Аннан икенче айгы бар. Әгәр дә мәгәр 1 майга хәтле менә бу юридик затлар, крестьян фирма хуҗалыклары, эшмәкәрләр әгәр безгә уйдан җибәрмәсә, менә аннан соң ул отхудка әйләнә, калдык була. Отхуд белән безнең бар инде бүтән контроль. Әгәр дә синең отход ята икән, эшкәртелмәгән, бер кая да кертелмәгән, кертелмәячәк тирес ята икән, ул отход булып санала һәм аның өчен җавап 100 тапкырга арта. Моның өчен Росприроднадзор күзәтчелеге контрольгә ала. Бер тирескә күп матама. Икътисади ягына килсәк, бәяләр ничегрәк булыр икән һәм бу фермерларның, терлекчеләрнең кесәсенә никадәр сугарга мөмкин? Терлекчеләрнең генә түгел, менә без сатып алучыларның кесәсенә сугачакмы, чөнки аларның чыгымнары күбәя, димәк, бәяләр дә арта дигән сүзме? Ит кайчан 600 тәңкә була. Бу беренчедән әйтик әле, моның шартлар, уңаяклар да бар бит әйт. Шуңа әйтсәң бер ике генә сүз. Тирес ул чиргәннән соң чирмәгә яки органик ашламага әйләнә. Органик ашламаның тәэсир итү көче менә чирмәдә бит күләменә карата 0,5% азот элементы бар, 0,25% фосфор һәм 0,45% калий бар. Бу иң кирәкле үсемлекләр өчен кирәкле элементлар. Әгәр дә тиресне кертсәк, чиргән тиресне туфракка, аның тәэсир итү көче 5 елга бара. Ә минераль ашламаның тәэсир итү көче 3 елга хәтле бара. Бу беренчедән. Икенчедән, монда чыгымнар булачак инде. Менә шул чиргән тиресне кертер алдыннан, яки кемгә сатыр алдыннан, аңа биологик лабораторияләрдә анализ үткәрергә кирәк була. Теге зарарлы матдәләр юк дигән кирәк була бит белешмә алырга. Аннан соң икенче яктан мин башта әйтеп үткәнемчә, тиресне махсус саклау һәм аны эшкәртү урыннары булдырырга кирәк. Бу элек безнең менә сыек тиресне җыер өчен авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан субсидия биреләдер, ялгышмасам, әйбит. Менә бу субсидияләрне кире кайтарсалар һәм шул яктан булышсалар, әйбит. Бездә культура рәвештә менә шул терлекчелек өстәмә продуктлар дип әйтәбез, ул тиресне саклау һәм аны эшкәртү, биологик препаратлар кушып һәм аны чирмәгә әйләндерү процессы әйбәт булыр иде. Бу әлбәттә инде тирес кертүне, чиргән тиресне кертүне вакытында ни өчен ташладылар авыл хуҗалык предприятиеләре? Чөнки аны чирмәгә әйләндерергә кирәк, перелапаш итәргә кирәк дип әйтәбез инде, әйбит. Аның өчен күп кенә
Техника кирәк, ягулык майлы материаллар кирәк, аны тигәргә кирәк, аны кырга ташырга кирәк. Кырга ташыганнан соң, мәсәлән, бортларга күскән ташырга була, бит хәзердә рөхсәт ителә ул. 5 айга кадәр шуны анасы яңадан төяп, разбрасывать дип без инде тиресне чәчә торган җайланмаларга төяп, аны чәчергә һәм шу чәчкәннән соң 2 сәгать үткәнче туфракка күмдерергә кирәк. Дөрестән дә соңгы елларда онытылган әйбер инде. 1 гектарга мин якынча гына уйлап куйдым әйбет. 10 мең сум тәшкил итә аны чыгымнар тиресне кертүнең. Шуңа күрә тирес кертү, извесләштерүне заманында 50% хәтлек субсидияләштерәләр иде хөкүмәт дотация бирәйдер бюджет хисабына. Менә ул планлашта кертүлеген әйтәсез сез. Сез анда 1 гектарга күп акча китәчәген әйтәсез. Ә монда бит әле саклау урыннарын булдырырга кирәк. Монда бит әле лабораторияга түләп тикшертергә кирәк. 5000 бер анализ үткәрү, 5000 лицензия алу, аның бәясе бармы? Анда лицензия кирәк түгел. Лицензия кирәк түгел. Алайса икенче яктан кирәк. Рөстәм Нургали әйтмешли, татарчада матур сөйлисез, ләкин эшебезне дә тоек бит җегетләр. Камил әфәнде, сезгә карап әйтәм инде, бер төрле ярдәм көтеп, 2023 ел. Әлеге дә баягы шушы дуңгыз асраучы оешма. Әлегә бөтенесе дә билгеле түгел, шуңа күрә исемен әйтеп сөйләшмим. Тукай районы ирония буенча исеме дә туры килә торган Буклы елгасына агып төшкән әлеге дә баягы дуңгыз тиресе. Ни өчен? Ул оешманың кешеләре әйтәләр, бездә лагуналар бар. Без тиресне эшкәртәбез. Ул азоттан тора күбесенчә. Ул ширемә буларак кертелә. Без аны сыйык хәлдә кертәбез. Без еллар буенча шулай эшлибез диләр. Ләкин шуларның бөтенесен дә белгән кешеләр ни өчендер? 11 март көнне анда төнгөлектә, мәсәлән, җирдә туң булганлыгын исәпкә алмаганнар. 11 мартта җирнең өске катламы каткан булганлыгын исәпкә алмаганнар. Ә шул 11 мартта обедтан соң кояш җылытып, язгы ташу төшәсендә онытып җибәргәннәр икән. Шуның аркасында теге җиргә сеңә алмаган тиресне юып кына төшергән инде елгага. Бөтен нәрсәне дөрес эшләгәннәр, яки бит тәртип юк. Бу очрактан эшләргә. Бу закон беренче чиратта ире хуҗалыкларга кагыла бит инде. Кагылсын, чөнки ул кирәк иде ул. Монарчы да кирәк иде. Күпме безнең теге кем әйткәндәй зыян китерелгәне, аны әле беркем дә исәпләп чыгарганы юк. Әйтәсем килгән фикер шул, менә ире хуҗалыкларда дистәләрчә мең дуңгыз асраучы хуҗалыклар, алар өчен теге яңалык түгел бит инде бу. Бу бары тик теге шәхси хуҗалыклар, крестьян фермер хуҗалыклары, әлеге дә баягы аларны күбрәк кайгыртасы иде. Монда кем әйткәндәй, инвесторлар, хуҗалыклар, дуңгызчылык буенча, терлекчелек буенча, алар күпмедер дәрәҗәдә әзер закон үзе яңа түгел. Аны 14 елда да бер өлешен нитеп чыгарып карадылар. Аннан соң да булды законга 16 елда да төзәтмәләр ниндидер күләмдә тирес турында, терлекчелек калдыклары турында. Әмма ләкин аны үтәү менә бүгенге 1 марттан бит инде ул закон үз көченә кергәч, аны әйтеп үттеләр, штрафлар әлегә салынмый, әмма ләкин ул куркыныч булачак. Аны бит бер көн ичендә генә фермер хуҗалыклары булсын, башка хуҗалыклар бер көн ичендә генә, кыска гына вакыт ичендә аның барысын да эшләп бетереп булмый. Шунардан инде канун гамәлгә кертелгән икән, аны үтәргә кирәк. Шуңа күрә сарыклар да исән булсын өчен, елгалар да чиста булсын өчен нәрсә таяну нуктасы булып торыр иде. Рөстәм әфәнде, сезгә сорау. Миңа калса, монда сез дөрес әйтәсез. Мин Игзәл әфәнде белән дә ризалашам. Тиреснең файдалы ягында уйларга кирәк, аның зыянлы ягында уйларга кирәк. Шуңа күрә аны дөрес иттереп, зыянсыз иттереп саклап, вакытында әлбәттә ул чыгымнар таләп итә торгандыр. Аны тиешле технологияларын туры китереп, туфракка ул салынса, кертелсә, вакытында эшкәртелсә, миңа калса, аның файдасы күпкә зуррак булыр дип өмет итәм мен. Зур рәхмәт. Дөрестән дә нәрсә булса да бу канун гамәлгә кергән инде ул, ләкин кызганычка каршы һәр вакыттагыча аның әле үзе белән алып килгән сораулары аңлаешлы урыннарына караганда тагын да күбрәк. Ә инде экология мәсьәләсенә киләбез икән, әгәр дә бу өлкәдә барлык тигез җитештерүчеләр арасында тигезрәкләр булып тора икән, әлеге көнгә кадәр аның эшләмәячәге һәм экологияны сакланмаячагы көн көбе башыга инде. Иң мөһиме яңа кануннар өстәмә мәшәкатьләр тудырмасын иде. Шундый теләктә сау булашабыз, таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.